Табиғи газның файдасын біләбіз, оның тұрмышта зыянлы шоқлары да булырга мөмкин. Газ белән бәйле күңелсіз хәлләрне кисәтү тәҗрибәсе белән Ирек Мөхәддинов уртаклаша. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Статистик мәгълүматларга күз салсак, салкыннар җитүгә, сүрем исе белән агулану очраклары арта. Бигрәк тә газ плиталары һәм колонкалары булган иләрдә, газ мунчаларында сүрем газы белән агулану куркынычы зур. Сүрем газы белән агуланмас өчен нәрсәләрне истә тоту зарур? Газ җиһазларын кулланыр алдыннан нишләргә? Бу һәм башка актуаль сорауларга студиябезнең бүгенге кунагы Ирек Мөхәддинов җавап бирә. Исәнмесез, Ирек Исмәгилович? Исәнмесез. Газ хезмәт эшчеләре техник хезмәт күрсәтү вакытында иң еш ачыклана торган нинди җитешсезлекләргә юлыга? Сөйләп китегезче. Өзелә менә чынлап та сез әйтеп киттегез, менә сүрем газы белән агылану вакыйгалары, күренешләре яңа отопительный сезон, ягу сезонына кирип киткәч башлана дип әйттегез бит инде. Инде без техник каравытны уздыруга кергән вакытта еш очрый торган кимчелекләрдән менә бу төтен вентиляция юлларының түзек булмавы. Инде менә әйттегез сүрем газы дип, сүрем газы ул газ приборы нормаль эшләгән вакытта да чыга. Газдан яңанудан калган газлар сүрем газы дип атала. Алар инде безнең димахутка чыгып табигатька, атмосферага таралып барырга тиеш. Менә төтен юлы эшләмәгәндә, алар тыгылган вакытта алар бүлмәгә чыгарга мәҗбүр. Шулай ук вентиляция каналлары бар. Вентиляция каналлары, әгәр дә ул фатерга чыга калса да, вентиляция юлы аны каналы сурып алырга тиеш. Менә шушы очракларда барлыкка килергә мөмкин инде сүрем газы белән агылану. Инде булар булмасын өчен безнең димахот вентиляция каналларын гел тикшереп, түзеклеген, чисталыгын күзәтеп торырга кирәк. Аннары газ приборлары нормально эшләр өчен аңа билгеле бер күләмдә һава булуы шарт. Например, анда 1 кубометр газ яныр өчен 10 кубометр һава булырга тиеш. Менә бу һава булмаган очракта газ приборлары дөрес янмый, алардан сүрем газы күбрәк чыга. Шуңа күрә газ приборларын кушыр алдыннан иң башта форточкаларны ачарга кирәк, приток воздуха ясарга кирәк дип әйтәбез инде. Безнең приток килә форточкадан, ишек астында калдырган ниләрдән, тишек дип әйтик инде, прорезлардан булган бүлмәгә чыккан газ ул чыгып китәргә тиеш вентиляция каналыннан. Әгәр дә шушы таләпләрне үтәгән вакытта, димахотларыбыз, вентиляцияларыбыз төзек булса, приток воздуха җитәрлек вакытта булганда, безнең сүрем газлары белән агылану булырга тиештер дип уйлыйм. Димәк, һәр кеше газ җиһазларын кулланыр алдыннан иң беренче чиратта нәрсә эшләргә тиеш? Тагын бер кыскача. Иң беренче газ җиһазларын кушыр алдыннан бүлмәгә кердең, газ приборын кушканчы башта газ исе юк икәнен убеждаться итәргә кирәк. Признак дип әйтик инде. Аның исе киләме, башка бүтән тавышы киләме, чыгарган, сызгырган исе киләме. Менә бу газ чыгарган очрак булмаганда гына газ приборын кушырга ярый. Инде кушыр алдыннан иң башта әйткәнемчә форточкаларыбызны ачып приток ясарга кирәк, аннары гына приборны кушып җибәрергә кулланырга инде. Кушыр алдыннан иң башта димахоттагы вентиляциядагы тягыны тикшереп алырга кирәк. Суыру көчен тикшереп алырга кирәк инде. Аның өчен газ приборының димахотына яңан шырпына китереп карасагыз була, или кагаз бите китереп карасагыз була, менә вентиляция каналына әгәр дә уларны үзенә тартып алып кала икән, значит димахотта вентиляциядә тяга бар дигән сүз. Төтен һәм вентиляция юлларының төзеклегенә килгәндә инде менә кыш көне безнең алдагы елда бик көчле суыклар булды. Инде быелгы елда да шундый каты суыклар, кыш суык килә дип әйтәләр. Менә шу суык вакытларда безнең бик күп күзәтелде димахот вентиляция каналларының урам як өлеше бозлану, бәсләнү күренеше. Инде димахотлар бәсләнеп, бозланып, аларның эчендәге каналларның сечениялары кими, газ приборлары эшләп тора. Хәзер инде йортларда урнаштырылган приборларыбыз безнең барсы да КПД-лары зур, коэффициент полезного действия дип әйтик инде. Димахотка, вентиляцияга жылы эс чыга. Шуңа күрә булар бәсләнә. Шушы каналлар бәсләнеп, сечениялары кимеп, бу вакытта да угарный газ эшкә чыгара мөмкин. Менә буларны игътибар итеп карап торырга кирәк кыш көне, кичекмәстән инде. Инде менә алда әйткәнебезчә, сүрем газының бит аның исе дә, тәме дә юк. Шуңа күрә инде аны ачыклау да бик кыен. Һәм менә белүебезчә, хәзер иләргә газлану сигнализаторы, ягъни газның һавадагы микъдарын билгели торган шундый акыллы җайламалар дип әйтәләр, инде урнаштыралар. Менә аның ярдәме сизеләме?
һәм аны урнаштырыр өчен кайда мөрәҗәгать итәргә кирәк? Сизелә бик кирәк әйберләр булар. Сигнализатор загазонности инде ул аның комплектында йөри клапаны куела газопроводка непосредственно. Яңадан аның белән була сигнализатор по оксиду углерода дигән менә шу сөрем газына инде һәм метан сигнализаторы була. Алар ике төрле параметрга эшли. Например, сезнең анда кайдадыр газ утечкасы була икән, газ чыгу инде краннанмы, шлангысыннанмы, башка җиреннәнме төзексезлек булу аркасында метан сигнализаторы моны сигнализировать итеп клапанны аерып куя. Әгәр дә угарный газ чыга икән бүлмәгә, бу шулай ук үзенең сигнализаторы срабатывать итеп, эшләп инде клапанны аерып куя, сезнең приборларыгызга газ килүен туктата. Шушының белән инде хуҗаларны, йорт хуҗаларының тормышын саклап калырга ярдәм итә. Әгәр дә бу приборларны куярга дигән исәбегез бар икән, кичекмәстән инде районнарда булган газ хуҗалыкларына, управлениеларга, районнардагы райгаз хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Булар инде авыр әйбер түгел, подрядная организация белән, или газ хезмәткәрләре белән эскизлар сызылып эшләнә торган эшләр куярга була, бик кирәк әйбердер дип уйлыйм. Әйе, чынлап та, димәк инде үзебезнең һәм якыннарыбызның исәнлеге, иминлеге өчен әлбәттә мондый җайланмаларны урнаштыру мөһим. Аннан соң инде Ирек Исмәгыйлович, менә хәзерге вакытта бик актуаль әйбердер дип уйлыйм инде мен моны бушлай газ кертү мәсьәләсенә дә тукталып китсәк иде. Менә ул чынлап та әлеге программа буенча эш ничек алып барыла һәм чынлап та мөрәҗәгать итәләрме халык? Әйе, дөрестән дә Россия президенты Владимир Владимирович Путин федераль собраниегә юлламасы вакытында Россиядә яшәүчеләр һәрбер йорт җир кишәрлеге янына газ үткәргеч бушлай китерелергә тиеш дигән указание биргән бит инде. Шуның буенча аның постановлениеләре дә кабул ителде. Менә ул инде хәзер үзенең тиешле көченә керде. Бу догазификация программасы дип атала. Догазификация программасы буенча инде безнең республикада эш башланды. Күптән бара инде безнең республикада моның буенча эш 2019-18 елларда спецнадбавка программалары буенча эшләнгән газопроводлар бар. Алар нәкъ шушы менә һәрбер йорт кишәрлегенә газ үткәргечләрне китерү программасы иде инде. Менә бу Россия буенча кабул ителгән догазификация программасы буенча инде хуҗалыклар, әгәр дә аның үй границасына хәтле йорт кишәрлегенә хәтле газ үткәргеч килмәгән икән, алар безгә мөрәҗәгать итеп, моны эшләтә алалар. Безгә дип инде аны хәзер эшләргә була единый оператор газификация дип атала торган орган ачылды. ЕОГ дип атала инде. Бу порталга кирип, сез компьютерда, интернетка кирип, ЕОГ дип язасыз икән, ул аны китереп чыгара. Шушы порталда сез үзегезнең заявкагызны догазификацияга заявканы бирә аласыз. Но моның өчен инде сезнең үзегезнең шәхси документыгыз, паспорт, ИНН, СНИЛС документлары кирәк була. Яңадан мәҗбүри таләп җир кишәрлегенең свидетельство регистрация дип әйтик, һәм йортыгыз регистрация узган булырга тиеш йортның регистрация документын прилагать итеп, шушы ЕОГ каналында, порталында заявкагызны бирә аласыз. Безнең идарәбез зона обслуживаниесында, эксплуатация зонасында безнең инде 5 районга хезмәт күрсәтәбез. Сабат, Ләшә, Арча, Балык Бистәсе, Биектау районнары. Шушы районнар буенча менә безнең бүгенге көндә 178 заявкабыз бар. Булар буенча эшләрне башладык. Без аларны чират нигезендә шушы 2021 елда, 2022 елда эшләргә тиеш булабыз. Тулы җавапларыгыз һәм инде файдалы мәгълүмат өчен бик зур рәхмәт сезгә, Ирек Исмәгыйлович. Хөрмәтле тамашачылар, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Газ җиһазларын кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләрен онытмагыз.